الله أكبر الله أكبر الله أكبر Bismillahirrahmanirrahim. Mübarek izgi Ramazan ayımızın ahırına жетip келем. Шушы айда һәрбер мусульман Аллаһ Тәгаләгә якынайырга тырыша, ураза тота, тәравих намазларын басып тора, садакаларны аеруча күп бирә. Чөнки Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бу айда башка айларга караганда да күбрәк тырышлык күрсәтә иде. Һәм менә шушы айның азагында соңгы 10 төне бар. Шушы 10 төн ул алдагы көннәрдән аерылып тора. Аларны Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям махсус бер гыйбадат белән аерган. Ул гыйбадат и'тикаф дип атала. И'тикаф ул мәчеткә кирип, мәчеттә үзеңне үзлексез рәвештә Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылуга багышлап, шушында мәчеттә тору, мәчеттә яшәү. Монда кергәндә кеше үзенең бөтен дөнья эшләрен, мәшәкатьләрен калдыра, гаиләсеннән аерыла, балаларыннан, якыннарыннан, туганнарыннан һәм мәчеткә кергәндә бер генә максат белән шушы көннәрне гыйбадат кылып, Аллаһ Тәгаләгә якынаям дип шушында керә. Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безгә үрнәк булып үзе күрсәтте. Аның хатыны Айша әйтә, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан аеның соңгы 10 көнен елда и'тикафта уздыра иде. Хәтта үлгәнчегә кадәр дип әйтте. Быел да безнең мәчетебездә и'тикаф гыйбадаты үтәлә. Аллаһның рәхмәте белән безнең мәчетебездә инде хәзер якынча 10 кеше, 10 ир кеше и'тикафта, ягъни алар инде үзлексез рәвештә мәчеттә яшиләр, мәчеттә гыйбадатта уздыралар үз вакытларын. Инде быел аларга ярдәм йөзеннән шушы мөбарәк вакытлар бушка узмасын, күбрәк файда белән кулланырга җиңелрәк булсын дип, аларга махсус көндәлекләр тараттык. Древник и'тикафы дип. Анда һәрбер көннең көн тәртибе язылган, минутына кадәр торгач нәрсә эшли, көн дәврендә нәрсә эшли, нинди гамәлләр кыла, нәрсә хәзер укырга, нинди зикрләр әйтергә, хәтта зикрләр дигәндә Аллаһны искә алу сүзләре шушы көндөлекнең ахыргы битләрендә алар да язылган. Иртәнге һәм көндезге зикрләрдә. Ягъни менә шушы көндөлекне тотып кеше бу көннәрен дөрес итеп файда белән уздырсын дип шундый ният белән өләшенде. Һәм әлеге гыйбадат и'тикаф ул безнең җәмигъ мәчеттә уздырыла, шулай ук Нур мәчетендә дә алып барыла. Һәм инде гомумән безнең Татарстан күләм шәһәр мәчетләрендә, авыл мәчетләрендә дә бу бара. Инде безнең мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллин үзе дә 10 көнгә и'тикафка кирде дип хәбәр килде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи вас-салату вас-саламу аля расулиллаһи ва аля алихи ва асхабихи ва ман вала ва ба'д. Рамазан айы биткәндә махсус бер гыйбадат каралган. Абдулла ибн Аббас исемле сахаба Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямнан хадис китерә. Ул әйтте ди: Аллаһ субханаһу ва тааля фитра садакасын фарыз кылды ураза тотучыга паклану өчен дип әйтте. Һәм шулай ук мискин фәкыйрьләргә ризык булсын дип. Ягъни Рамазан тотканда төрле хаталар җибәрергә мөмкин кеше, артык сүз әйтеп куярга мөмкин, үз хисенә бирелеп телен тыя алмаска калырга мөмкин. Шушы уразада җибәрелгән кимчелекләрне бетерер өчен, алардан чистарыныр өчен һәм уразабыз кимчелекләрдән пак булсын дип, Аллаһ субханаһу ва тааля безгә йөкләде фитра садакасын чыгаруны. Нәрсә ул фитра садакасы? Фитра садакасы ул мискин фәкыйрьләргә ураза гаете алдыннан тапшырыла торган, бирелә торган садака. Һәм ул кем аны бирергә тиешле? Шушы ураза гаете җиткән көнне кемнең 43 мең сум акчасы бар. Инде йорты өчен түләгәннән соң, бурычларын кайтарганнан соң, ризык өчен акчалар кулланганнан соң, ягъни кемнең менә 43 мең кулланылмаган акчасы бар икән, иң кимендә ул ураза гаете җиткәнче фитр садакасын
чыгарырга тиешле. Һәм гаилә башлыгы аны чыгара үз исеменнән, шулай ук сабый балалары исеменнән. Инде хатын-кыз үз исеменнән аерым чыгара фитр садакасын. Аның күләме аерыла кешенең мөмкинчелегенә карап. Иң кимендә ул 150 сум бер кеше башыннан. Әйтик, гаиләдә ир кеше бар, һәм аның 3 баласы бар. Ул үзе өчен 150 сум, һәм шулай ук 3 баласының һәрберсе өчен 150 сум кимендә чыгарырга тиешле була. Һәм тормыш иптәше аерым үзе исеменнән 150 сум чыгара шушы фитр садакасын. Инде әгәр дә кешенең матди мөмкинчелеге зуррак икән, бай икән ул вакытта аңа бу күләмне арттыру әлбәттә хәерлерәк. 1000 сумга кадәр күтәрсә дә бик яхшы була. Димәк, безнең фитр садакасының күләме 150 сумнан 1000 сумга кадәр бара, бер кеше башыннан аның матди мөмкинчелегенә карап. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Фитр садакасын өләшү бик мөһим һәм зур эш. Шуңа күрә безнең әзерләнү алдан башлана. Ел буе без стол җитәкчеләре һәм шәһәр күләменең социаль рәвештәге җыентыклары белән элемтәдә булып, мохтаҗлар исемлеген туплыйбыз. Шушы тартмага безнең шәһәрдәшләребез үз акчаларын салалар. Шул акчага без күпләп төрле ризыкларны алып, капларга җыеп куябыз. Һәм безнең дин кардәшләребез үз машиналарында Аллаһ ризалыгы өчен фитр садакасын мохтаҗ булган кешегә өләшәләр. Рәхмәт, бик зур. رمضان هذا شهر الغفران يغفر ذنبي رحمن زدني من الإيمان يا رحمن أعن على الصيام أعن على القيام في شهر رمضان. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Аллаһка шөкер, менә инде Рамазанның соңгы көннәре килеп җитте. Һәм Рамазан айы дәверендә без инде әлхәмдүлилләh көн сайын үзебезнең үзәк мәчетебездә ифтарлар оештырдык. Ифтарларны менә шушлай кардәшләребез белән, яшьләр белән бергәләшеп, бер-беребезгә булышып, кунакларны кичкә инде авыз ачарга көтә идек. Ифтарларны әзерлектә безнең 20-га якын кеше катнаша. Анда апалар да керә, яшьләр да керә, абзыйлар да керә. Менә яшьтән олыга хәтле барыбыз да шушылай ифтарларда катнашабыз. Мин ифтарларда катнашам, булышам. Монда бик кызык һәм монда яңа иптәшләр табам һәм иншалла әҗер савапка ирешермен. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني أعظني من العصيان واعتقني من النيران يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني أعظني من العصيان واعتقني من النيران. Менюда безнең токмачлы аш, пылау, тәмле чәй, шуларны инде без 400 кешегә якын менә шушы ризыкларыбызны
көн сайын Рамазан айы дәверендә әзерлибез. Ярап, Нураллам, biz инде өлкәннәр, безнең арабызда мәктәп укучыларыбызда бик күп әлхәмдүлилләh. Менә урысчалап әйткәндә волонтерлар булып йөриләр. Шушы балалар мәктәптән кайткан туп-туры менә мәчетләребезгә кайталар. Уразаларын тоталар, әлхәмдүлилләh. Кунакларыбыз килгәнчә 400 кешегә һәр көнне монда ифтар мәҗлесе оештырабыз, әлхәмдүлилләh. Шушы балалар бөтен табыннарны җыеп, без ашаган, эчкәннән соң, торганнан соң да алар инде шушы табыннарны җыеп, һәм дә инде бездән дә алдан намазларга кирип басалар, әлхәмдүлилләh. Менә ни тәкъва балаларыбыз үсеп килә, әлхәмдүлилләh. Безне алыштырган менә шу яшьләребез бар, әлхәмдүлилләh. Бөтен өмет аларда ислам динебез югалмас, татар телебез югалмас, иншалла Алла теләсә. Һәм дә инде шушы балаларга аерым рәхмәтемне әйтәсем килә. Һәм безгә алы яшьтәге булган абыйларга, апаларга мөрәҗәгать итеп әйтәсем килә. Менә шушы балалардан үрнәк алыйк һәм дә үзебезнең динебезне нык иттереп өйрәнеп, шушы балаларыбызны, аныкларыбызны хак динебез, ислам динендә тәрбияләп, картаймыш көннәребездә шушы балаларның кадер-хөрмәтендә булырга һәм дә инде үзебез вафатыннан соң аларның хәер дугаларында булуларыбызны насип әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Кадерле тамашачылар, кардәшләр, абый-апалар, Ураза бәйрәмен уздырырга вакыт килеп җитә. Һәм гадәттәгечә үзәк мәчетебездә бәйрәмебез уздыру вакытларын әйтеп китәсем килә. Сәгать 7-дә бәйрәмебезне Коръән аятларын уку белән башлаячакбыз. 7:30-да вәгазь, сәгать 8-дә бәйрәм намазы. Бәйрәмебезнең дәвамы Рамусмол сәүдә үзәгендә дәвам итәчәк. 25-нче балалар бакчасының безнең балаларыбыз Ихлас үзәгенең балалары безнең өчен чыгышларын күрсәтәчәкләр. Шулай ук сәламәтлеге шикләнгән балалары өчен, безнең балаларыбыз өчен мастер-класслар, ярминкә уздырылачак. Һәр берегезне бәйрәмебезгә чакырабыз. Рамазан бәйрәме мөбарәк булсын.